Есенімізсіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Лилия Гатсинал ғатаба қойбір темалар турында. Шоулар айтипар тукталышында жиросты юлының тұрышынан қанағат түгел мұның сәбәбі нейді. Шоулыда сезонлы ауруларға қаршы вакцинация дәуам ете. Мәгариф учреждениелерде иммунитетны ничек саклыйлар. Шоулар айтипар тукталышында жиросты юлының тұрышынан қанағат түгел мұнды юлдан йөрү куркынычсыз түгелдей олар. Бу чынлап та шулаймы? Толыра Зилия Шаймөхәммәтова сюжетында. Искірген құлтықсалар уатылған басқышлар яқтылық болмау. Яңғырлар вақытында түшәмнен суаға. Мұнды картинаны шаулы халқы күн сайын IT-парк тукталышындағы жер асты кешуінде көрәләр. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, жер асты юлын ремонтларга кирәк. Иртәрәк булса яхшырак. Кышын тагын да иртәрәк караңгылата башлаячак бит. Здесь везде граффити нарисованы, и крыша течет, когда дождь проходит, капает со стены, с потолка. Ну, плюс еще ступеньки все разломаны, и электричество не работает. Это сейчас быстро темнеет, может быть опасно для людей. Народу ходит много, то есть пользуемся им регулярно. Сейчас еще запустили маршрутку, поэтому все практически ходят по этому переходу. Плохие лестницы, все плохо. Хотелось бы, чтобы отремонтировали, чтобы уже нормально могли пользоваться. Гәршә жер асты җәяүлеләр кишүендә агымдагы ремонт үткәрелгән. Эш барышында объект өлеше яңартылган. Бу хакта безнең телеканалга башкарма комитетта хәбәр иттеләр. В 2020-2021 годах в подземном переходе возле IT-парка произведен текущий ремонт. Восстановлен парапет, проведен ремонт ступеней, потолка, стен, дверей, обустроена бетонная площадка у входа. На данный момент, согласно утвержденному городскому бюджету, средства на капитальный ремонт этого подземного перехода не предусмотрены. Жер асты кишүенә капиталь ремонт ясауга килгәндә башкарма комитетта төгәл вакытны әйтмәделәр. Сорау тиешле финанслау бүленгәндә алдагы елларда каралачак. Зилия Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Әгәр сезнең дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp башада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Шоулыда сезонлы ауруларга каршы вакцинация дәвам итә. Акция шәһәрнең барлык өлкәннәр һәм балалар шифаханәләрендә үткәрелә. Моннан тыш педиатлар мәктәпләргә һәм балалар бакчаларына йөриләр. Мәгариф учреждениеләрендә иммунитетны ничек саклыйлар? Толырак хәбәрчебез сюжетында. Скажи, язычок высунь. Молодец, умница моя. Все, закрывай ротик, ладно? Гриппка каршы прививка ясаганчы мәҗбүри тикшерү үткәрелә. Процедурага сабыйлар тулысынча сәламәт булган очракта гына кабул ителә. Салкын тию симптомнары булырга тиеш түгел. Профилактика простудных заболеваний – это правильное питание, соблюдение режима дня. Самая главная защита – это вакцинация от гриппа. У родителей берется согласие на добровольную вакцинацию. Табиблар әйтүенчә, иң кечкенә пациентлар иң нечкә күңеллеләр, бигрәк тә балалар бакчаларында адаптация узучылар. Педиатлар балаларга гриппка каршы прививка ясатырга киңәш итәләр. Авырган очракта да ул аңа җиңелрәк кичереләчәк. Балаларга килгәндә исә алар прививканы яхшы кичерә. Я боюсь только больших уколов. А маленьких укольчиков не боюсь. Я не боюсь, потому что это как комарик укусил. Балаларга Ультрикс Квадри вакцинасы белән прививка ясадылар. Препарат хороший, дети реагируют хорошо, никаких осложнений после прививок не было. Реагируют, да, все хорошо, родители тоже соглашаются делать. Подъем заболеваемости гриппа ожидается в декабре, в январе, и желательно до этого ребенка провакцинировать, чтобы организм успел выработать защиту от этой инфекции. Шоулда 300 меңнән артык кешегә грипптан прививка ясарга ниятлиләр. Шуларның 90 меңнән артыгы балалар. Вакцинацияләнүче халык саны 60%-тан да ким булмаска тиеш. Лилия Гатсина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Нумерологлар һәм астрологлар 22 сентябрь 22.09.2022 датасын серле саннар дип атый һәм аны могҗизалы үзенчәлекләргә хас дип белдерә. Мәсәлән, 22 сәгать 22 минутта теләнгән теләкләр чынга ашарга тиеш. Бу матур датада 40 яшь пар никахлашу сараенда үз мөнәсәбәтләрен теркәде. Алар саннарның серле булуына ышанамы? Бу хакта алдагы материалда.
22.09.2022 әлгі дата еш парлар үшін документта ғади генә соннар түгел. Алар бу көнне алдан ук сайлаган. Бакировлар гаиләсе тылсымга бик ышанмый, ләкин сынамышлар төрле билгеләр бәхетле гаилә тормышына ышаныч өсти диялар. Ну, немного волнительно. Да, волнительно. Вот. Но все пройдет хорошо, я уверен. Мы не верим в магию чисел, просто красивая очень дата, поэтому решили расписаться именно в этот день. Легко запомнить. У меня 2 сентября день рождения. И мы решили, что и дата будет такая же, 22-го. Даже 4 двойки получается. Вот 22, 09, 22, красивая дата. Нумерологлар бу көнне гаилә құручыларның һәр вакыт гармонияда һәм үзара аңлашып яшәүләрен юрый. Әтиәниләр өчен әлбәттә соннар мөһим роль уйнамый. Бәхетле булсыннар, мәхәббәтләрен саклый белсеннәр, сәламәт булсыннар, чын күңелдән шатбыз алар өчен. Бар да яхшы булсын. 22 сентябрь Чаллының 40 пары өчен аеруча мөһим көн булды. Көзең чираттагы матур туй даталары 1 октябрь һәм 22 октябрьдә булачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Синий трактор едет к вам! Музыкальная интерактивная сказка. Максимум игр под любимые песни синего трактора. 4 октября. ТК КамАЗ. Требуются уборщики и дворники. Зарплата 66 тысяч рублей. Телефон 8 916 598 64 90. Аннан башка гомернең бер генә секундында күз алдына китереп булмый. Зур нәтиҗәләргә ирешер өчен без һәр вакыт аны сайлыйбыз. Үзебездән соң килгән буынга татарча көрәшне иңдерү ул безнең максат. Татарча көрәш ул минем тормыш.